Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Уңайлыкларсыз ял итү Чаллы халкы җәмәгать урыннарында эшләми торган бәдрәфләргә зарлана. Кочаклашу, күз яшьләре, дуслар һәм якыннардан җылы сүзләр, Чаллыда язгы чакырылыш башланды. Чаллыда Сабан туе көне билгеле, бәйрәм кайчан узачак? Уңайлыкларсыз ял итү Чаллы халкы җәмәгать урыннарында эшләми торган бәдрәфләргә зарлана. Кешеләр яр буйларында, паркларда йөргәндә алардан файдалана алмауларына дәгъва белдерә. Безнең төшерү төркеме бу мәгълүматның дөрестлеген тикшерде һәм менә шундый нәтиҗәләр билгеле булды. Табиев яр буе шәһәрнең халык иң күп йөри торган территорияләренең берсе, ләкин анда бәдрәфкә барырга урын юк дип зарлана җәяүлеләр. Ял итүчеләр әйтүенчә, җәмәгать урыннарында алар аз урнаштырылган һәм алар һәр вакыт ябык. Они бывают периодически закрыты, или даже, если даже работает одна кабинка, и народ стоит, ждет. Некоторые, которые не ждут, заходят за будку и ходят по своим делам. Я считаю, что необходимо, чтобы они работали все. Человек вынужден искать. Рядом кустики, это неудобно, я считаю. Тем более, что сейчас открыты кафе. Рядом с кафе все равно должны быть туалеты, я считаю. Без шулай ук Гренада паркына да бардык. Монда барлык территориягә бер бәдрәф бар һәм ул ачык иде. Монда барысы да чиста, димәк аны даими рәвештә тәртиптә тоталар. Җыештыручы сүзләренчә, бәдрәф иртәнге сәгать 10-нан кичке сәгать 8-гә кадәр эшли. Туалет регулярно работает, закрывается только на перерывы минут на 15. А так все устраивает вполне нормально, да? Все там чисто, все аккуратно, все стерильно. Башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, Табиев яр буенда җәмәгать бәдрәфләре бүген ачылачак. Яр буендагы паркта әле ремонт бара. Мәдәният һәм ял паркларындагы бәдрәфләр гадәти режимда эшли, алар ачык. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Күп балалы аналар пенсияга билгеләнгән вакыттан алданрак чыга ала. 5 һәм аннан да күбрәк балалы хатын-кызлар 50 яшькә кадәр эшли, 4 һәм 3 балалы хатын-кызлар 56 һәм 57 яшьтә пенсияга чыга ала. Бу мөмкинлектән Татарстанда 17 мең хатын-кыз файдаланган инде. Язгы чакырылыш башланды. Бүген Чаллыдан кораллы көчләр сафларына 30-дан артык егет китте. Кочаклашу, күз яшьләре, дуслар һәм якыннардан җылы сүзләр. Булар барысы да хәрби хезмәткә чакырылучының гражданкадагы соңгы көненең аерылгысыз өлеше. Әлбәттә, бүгенге иртәдә искәрмә түгел иде. Иртәнге сәгать 5 шәһәрнең күп өлеше әле йоклый, бу яшьләр күзләрендә йоммаганнар. Чаллыда гадәттәгечә иртә таңнан армиягә җибәрәләр. Яңа гына хәрби хезмәткә алынучылар үзләрен тыныч тотарга тырышалар. Аларның әйтүенчә, 365 көн хезмәт итү күп түгел. Аларны барысы да көтәргә вәгъдә иткән. Сегодня пришли провожать самые близкие люди. Это семья, бабушки, дедушки, родители. Просто близкие друзья, с которыми я давно знаком, девушка. По поводу войск, все, что связано с компьютерной техникой, только вот это. Потому что у меня и диплом получен, техника программиста, и по специальности я в основном разбираюсь в компьютерной технике именно. Гражданкадагы соңгы минутлар туганнарны гырак кочаклый һәм беркем дә инде күз яшьләрен тыя алмый. Автобуска утыргач та егетләр өчен яңа тормыш башлана. Беренче язгы җибәрүдә 30-дан артык ир-егет китергә тиеш. Алар барысы да хезмәткә әзер. Егетләр медицина һәм чакырылыш комиссиясен үттеләр. Аларның шикаятьләре юк дип уртаклашты Үзә һәм Автозавод районнарының хәрби комиссары Рәшит Ильясов. Яшьләрне төрле частьләргә, мәсәлән, Кара диңгез флотының яр буе хезмәтләренә, Краснодарга, хәтта хәрби космик көчләргә җибәрәчәкләр. Армиядән качып йөрүчеләр белән дә эш дәвам итә. С уплотнительными работу продолжаем. Сейчас активно включилась прокуратура. Подключился Следственный комитет. По итогам осеннего призыва у нас есть возбужденные дела. Вот буквально совсем недавно были дела, поэтому работа в городе идет. С этой категорией у нас не таких много, но борьба идет. Думаю, изменения в законах, которые начнут действовать у нас с осеннего призыва, мы практически покончим с этим негативным явлением. Армияга чакырылучыларның чираттагы төркемен узату 10 майдан соң булачак. Лилия Гатсина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Георгий тасмалары, ветераннарның фотосурәтләре, чәчәкләре, яр Чаллы җиңү тәрәзәләре бөтен Россия акциясына кушылды. Безнең төшерү төркеме 33-нче мәктәптә булды. Анда 9 майга беренчеләрдән булып әзерләнә башладылар.
Җиңү тәрәзәләре акциясына әзерлек инде икенче атна бара. 33-нче мәктәп укучылары бизәү эшләрен тәмамлаган диярлек. Алар кагаздан рәсемнәр ясаган. Бу процесс катлаулы түгел, әмма тырышлык таләп итә. Чөнки барысы да чиста һәм матур булырга тиеш дип уртаклаша укучылар. Мы готовились, сначала нам распечатали эти картинки, нас ознакомились с ними, и потом нам дали ножницы, и мы стали вырезать. Георгий тасмалары, кәнәфер чәчәкләре, торналар, булар барысы да гади кагаздан эшләнгән. Атрибутлар башта пленкага, ә аннары инде тәрәзәләргә ябыштырылган. До этого у нас был опыт, когда мы просто приклеили, получается, не на пленку. И да, это держалось, но повторно эти вытонанки использовать просто нельзя было. И вот мы нашли решение в таком способе. Җиңү тәрәзәләре акциясы ярдәмендә мәктәптә югары сыйныф укучыларының кече класслар өчен экскурсиялар үткәрү традициясе барлыкка килгән. Старшеклассники рассказывали о подвиге советского солдата во время Великой Отечественной войны. И до сих пор мы используем эту практику для того, чтобы наши ученики, чтобы мы сами не забывали о подвиге наших дедов и прадедов. 33-нче мәктәп укучылары шулай геройлар почмагын әзерләгән. Анда Бөек Ватан сугышында катнашкан пионер балаларның портретлары сурәтләнгән. Шулай герой шәһәрләрнең фотолары эленгән. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоллыда Бөек Ватан сугышы ветераннарын хөрмәтләүне дәвам итәләр. Мәсәлән, Комсомол районы администрациясе башлыгы фронтовик Мифтах Нурдиновка кунакка килде. Чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Ветеранга менә шундый өй концерты оештырылды. Мифтах Нурдиновга тиздән 97 яшь тула. Ул музыка коралларында уйнауларын тыңларга ярата. Ә Хәсән Мәрдәншин өчен герой алдында чыгыш ясау зур горурлык. Испытывал такие эмоции, что играю для человека, который, считай, дал мне жизнь, и я ему за это благодарен. Сугыш башланганда Мифтах Хәнсәп улы Хәсәннән бераз гына олырак була. Ә инде өлкәннәр белән бер рәттән эшли. 17 яшендә ватанны саклау өчен фронтка китә. Бик куркыныч мизгелләр дә булды ди ветеран. Мине тагын бер солдатны траншеядан чыгарып йөгерә башлаган, сонда кропны пулемет үтеп китте. Безгә үтмәде, җирдән үтеп китте. Менә саклады Алла Тәгалә. Шул куркыныч көннәрдән күп еллар узган булса да, алар хәтердә яхшы саклана. Әмма нәкъ шул вакытлар мине чыныктырды ди Мифтах Нурдинов. Шуңа күрә ул әле дә нык дачага яшелчә һәм җиләк җимешләрдә утырта, хәтта машинада йөртә. Мифтах Хансапович написал нам обращение о необходимости отремонтировать ему машину. Было удивлением то, что несмотря на его возраст, он водит автомобиль сам, добирается до огорода своего. Естественно, мы приняли решение его автомобиль отремонтировать в ближайшие сроки. Бүген Чаллыдан нибары 20 Бөек Ватан сугышы ветеран фронтовигы исән. Аларга республика рәисе Рөстәм Миңнехановтан һәм автошәһәр мэре Наил Мәхтиев исеменнән бүләкләр тапшырылачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Представляем кроссоверы Чанган. Стильный дизайн, высокий уровень безопасности, исключительное качество и комфорт. Только в апреле в Чанган-центре Герман Авточелны кроссоверы Чанган от 1 миллиона 859 тысяч 900 рублей. Плюс дополнительная выгода 150 тысяч рублей. Подробности акции по телефону 20 40 70. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. На Набережно-Челнинскую ТЭЦ требуются слесари, электрослесари по ремонту электрооборудования, машинисты-обходчики, кондитер, повар, кухонный рабочий. Телефон 21 92 21, 21 91 33.